Так вот, что ты заказывал, это девочка. Зейді ешеуші 8 ешлік Максим Ешковның яңа ел бейрамы алдынан хыяллы шынға ашты. Зурлегіні аңа Татарстан транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Ханифов өзі алып келді. Я очень жду праздник Новый год, и у меня в этот день рождения. Что ты хочешь на Новый год? Большое лего. Я еще люблю в шахматы играть. Максим ике апасы белән шигырь сөйләп кунакларны Кыш бабай белән кар кызын сөендерделәр. На пушистых ветках снежной каймой распустили свет кисти белой бахромой. Теләкләр чыршысы акциясе буенча хатта Максим юктан гына лего сорамый, чөнки дәресләрдән бушаган арада аларны җыю белән мавыга. Әле бик теләп шахматны үзләштергән уңышлары да бар. Максим өчен 31 декабрь икеләтә бәйрәм, бу көнне аңа 9 яшь тулачак. Малай туган көнен әти-әнисе, яраткан апалары, әби-бабалары белән каршы алачак. Приезжают родственники, бабушка, тетя приезжает, детей с мужем. Вот, поздравляют, наряжаются, Дед Мороз, Снегурочка, то есть все у нас как обычно. Ну, праздник 2 в 1, все весело, справляем конкурсы, песни, танцы, стихи, все как положено. Теләкләр чыршысы акция балаларның йөрәкләренә шатлык кына китерми, ә кешеләрне яхшы эшләр башкаруга да берләштерә. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.